Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тоба койбір темалар турында. Реагентлар эшкуарларның эшенә зыян китерә. Бизнесменнар нәрсә белән канәгать түгел. Ноэль Мәхдиев сәламәтлек саклау идарәсенә хәрби хезмәткәрләрне тернәкләндерүгә һәм дәвалауга игътибар үзәгендә тотарга йөкләмә бирде. Моның сәбәбе нидә? Олар да язга әзерләнәләр һәм тышкы формаларын үзгәртәләр. Чаллыда тупыл өйрәнгүләрне формалаштыру бара. Мондый пычрак кышның әле булганы юк иде. Барысына да юллар һәм тротуарлар эшкәртә торган реагентлар, ком һәм тузлар гаепле. Шулар аркасында кайбер эшкуарларның өстәмә чыгымнары барлыкка килгән. Бу хакта алар Чаллы ТВ телеканалының төшерү төркеменә сөйләделәр. Гүзәл Рахматуллина кафега еш йөри. Аның әйтүенчә, җыештыручыларны жәле бу кышта аларның эше аеруча да күп. Төп проблема пычрак идәннәре, гарча чистарту даими башкарылса да, һәм мондый хәл бөтен җирдә дә диярлек ди кыз. В этом году прям дороги поливают какой-то химической ерундой, и вся грязь заносится в кафе, в магазины. Очень грязно, очень мокро. Сотрудники просто не успевают это все вымывать. Я считаю, что это очень вредит, портит нашу обувь. Кайбер эшмәкәрләргә җыештыручылар санын арттырган, аларның эш графигын үзгәртергә туры килгән. Элек дымлы җыештыру регламент буенча 15 минутта бер тапкыр башкарылган булса, хәзер хезмәткәрләр үзлексез эшли. Первая партия, 10-15 гостей наводит такую грязь, что вторая партия уже приходит через 10 минут, они думают, что я в какое-то грязное кафе попал. И у нас уборщицы просто с 12 часов до часу, вообще не разгибая спины, начинают намывать. Уже даже была у нас встреча Союза рестораторов, мы обсуждали, кто какую химию уже применяет, потому что уже своего опыта не хватает, как полы отмывать. Юлчылар сүзләренчә, реагент тузган еллардагы кебек үк катнашмалардан тора. Шулай ук быел кыш бузлы, карлы түгел. Вы поймите, не для того, чтобы соль пролить это делаем, а для того, чтобы комфортно было передвигаться и в первую очередь безопасно, потому что по накатам, вы сами знаете, ездить небезопасно. Марат Анисимов тайгак тротуарларда йөрү уңайлы түгел дип тә өстәде. Шуңа күрә әлеге мәсьәлә төрле ысуллар белән шул исәптән кым-тоз катнашмасы сибеп хәл ителә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хәрби хезмәткәрләрне тернәкләндерү һәм дәвалауны игътибар белән күзәтегез. Аппарат киңәшмәсе вакытында мэр Ноэль Мәхдиев сәламәтлек саклау идарәсенә шундый йөкләмә бирде. Шәһәр башлыгы бу мәсьәләне шәхси контрольгә алуын хәбәр итте. Тулырак алдагы материалда. Аппарат киңәшмәсе вакытында Ноэль Мәхдиев үзенең стационарда дәвалану һәм реабилитация узучы хәрби хезмәткәрләр янына баруын билгеләп үтте. Наша поддержка со стороны города, она получает высокую и добрую оценку наших воинов и бойцов. Я с ними за чашкой чая разговариваю по душам и общаюсь. Такую оценку услышал. Это люди, которые видели смерть, кровь, гибель своих товарищей. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, һәр сугышчы игътибар үзәгендә булырга тиеш. Хәрби хезмәткәрләрне кайгырту, игътибар һәм югары квалификацияле медицина ярдәме белән тәэмин итү зарур. Ул шулай ук сәламәтлек саклау идарәсеннән дарулар кирәк булса, шундук хәбәр итүне сорады. Ул үзе дә ярдәм итәргә әзер. Многие главные врачи республиканских медицинских учреждений мне лично известны, поэтому готов за наших бойцов походатайствовать и попросить помощи и поддержку. Есть и санитарная авиация, есть транспорт. Одним словом, нужно оказать высококвалифицированную помощь. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, республикада медицина югары дәрәҗәдә, бу хирургиягә да, реабилитациягә да, шул исәптән Чаллыга да кагыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Олар да язга әзерләнәләр һәм тышкы формаларын үзгәртәләр. Сүз агачлар турында бара. Чаллыда тупыл өрөнгеләрне формалаштыру бара. Шулай итеп, яшь һәм кечкенә агачлар күбрәк ботаклары җибәрсен өчен киселә, ә картрак агачлар өчен бу яшәртү процедурасы булып тора. Бүген безнең төшерү төркеме Горзелинхоз хезмәткәрләре белән очрашты.
Тамара Закирова яшелләндерүче булып 30 елдан артык эшли һәм шул ук вакыт ул агачларны яшәртү һәм сәламәтләндерү процедураларын үткәрә. Шәһәрнекеләр, мәсәлән, урманда үскәннәргә караганда тизрәк картая. Бу барысы да газ, пычрак, тузан аркасында. Шуңа күрә агач ябалдышларын яңартырга кирәк дип белгечләр. Веточки какие убираем? Ну вот, которые мешают друг другу здесь. Они перекрещиваются. Вот убираем мелочь, вот это чистим все. Арсеналда бензопила да бар. Аның ярдәмендә шулай ук агачлар формалаштырыла. Бу сәламәтләндерү процедурасын 3 яшьтән алып барлыгы 10 меңнән артык агачка карата үткәрәчәкләр. Мы в основном придаем форму дереву. Ну, для того, чтобы красиво, для того, чтобы проснулись спящие почки, для того, чтобы больше зелени было. Проводим еще омолаживание. Иске будаклар тулылыклы матдәләр һәм дымны артык күп кулланалар. Агачлар көч алсын өчен аларны кисәләр. Язгы чорда су агып чыкмасын өчен киселгән урыннар буяу белән эшкәртелә. Агачларны формалаштыру мартка кадәр тәмамланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсе табиблары аналыктан кан киткән пациентны коткарып калды. Чаллының гомерен традицион булмаган дәвалау алымы ярдәмендә саклап калдылар. Бу нинди ысул? Тулырак хәбәрчебез материалында. 30 яшьлек Чаллы кызы ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсенә баласы төшкәннән соң кан агу туктамау нәтиҗәсендә эләгә. Шеш аркасында табиблар традицион алым белән кан агуны туктата алмый. Пациентның хәле бик авыр була, шуңа да аны башка медицина учреждениесенә дә алып барып булмый. Чаллының ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсе табиблары ярдәмгә килә. Пациентка поступила с маточным кровотечением. Так как обычными методами остановить кровотечение хирургическими не получалось, единственным возможным вариантом было проведение рентгеноэндоваскулярного вмешательства с целью остановить маточное кровотечение. Для этого пациентка была переведена в ПСМП, в наше отделение, где проведена соответствующая манипуляция. Пациентның аналык муйынтыгында рак булу хәлне тагы да катлауландыра. Рентген-хирурглар артерияне тишеп, махсус пробкалар кертә һәм канны туктата. Такие операции являются органами сохраняющими, то есть не надо делать большую стандартную операцию, открывать живот, вырезать органы, в данном случае матку. Это травматично, это серьезно сложно, дополнительные риски для жизни пациента. Здесь все делается под местной анестезией, достаточно быстро. Хәзерге вакытта пациентның гомеренә куркыныч янамый, Чаллы дәвалануын дәвам итә, химия курслары үтә. Лилия Гатина, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. 26 февраля. Концертный зал мэрии. Легендарные ВИА-самоцветы с самым ностальгическим и ярким концертом. 12+. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70. Мы закрываемся и распродаем шубы от 20 тысяч рублей. С 6 по 12 февраля в ДК КамАЗ. Скидки до 50 тысяч рублей.